Педагогика институтында укыганда мөгаллимнәрнең әйткән бер сүзе истә калган. Кешенең 8 төрле сәләте була. Әгәр дә син оста педагог икән, син аның 5-6-сын үстерә аласың. Әгәр дә син яхшы әни икән, син аның 7-сен үстерә аласың. Әгәр дә кеше үз өстендә эшли икән, һәр 8-ен дә үстерергә сәләтле дигән иде. Бүгенге шәхесебез турында әйтәсе килә. Аның белән мөгаллимнәр дә, әти-әнисе дә, һәм әлбәттә үзе дә үзенең үсеше өстендә бик зур эш башкарган шәхес. Кем икәнен инде тапшыру башлангач күрерсез. Рәхим итегез, тапшыруыбызны башлыйбыз. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз инде әйткәнемчә хәзер 8 төрле сәләтен дә сезгә санап үтәм. Ул үзе җырлый да, ул үзе уен коралында да уйный, ул үзе төбәкләрне дә өйрәнә. Ул әле өстәвенә конферансье, ул әле өстәвенә Яңа Гасыр телерадио компаниясының алып баручысы да, минем коллегам да Илдар Кыямов. Исәнме, Илдар? Исәнме, Замира, хәерле көн. Тагын берсен әйтергән кам икән, Татарстанның атказанның сәнгать эшлеклесе дигәнне әйтергән камын, менә шушы бөтен хезмәтләреңне бәяләгән бу югары исем. Илдар, менә бу 8 төрле сәләт дигәннән, бәлки мин санап бетермәгән башка сәләтләрендә бардыр әле. Булды буга инде, шулары җитте кебек. Буларын эшләр өчен бит инде көч кирәк, энергия кирәк, сабырлык кирәк. Һәрберсенә теге нәрсә дип әйтим инде, күңел җылыңны салырга кирәк. Әлбәттә. Бардыр инде, утыра башласак, бәлки килеп тә чыгар әле саныйсың. Сөйләшә әле ачыкларыбыз әле синең белән. Һәм менә шушы санап үткән осталыкларның һәрберсенә тукталырбыз. Төбәкче дигәне мине аеруча җиктер күңелемә кереп калды. Төбәкче, ул бит инде туган якны өйрәнүче дигән сүз шулаймы? Туган як тарихын өйрәнүче. Бу нәрсәдән башланды? Үзеңнең туган ягыңа мәхәббәттән башланган эшме? Нәкъ шуннандыр дип саныйм. 1998 елда яраткан сөекле әниебез Гүриясе булды, вафат булды. Һәм шуннан соң мин уйлана калдым. Мин әйтәм, менә без кемнәр? Без каян килеп чыккан? Без кая барабыз? Тамырыбыз кем? Тамырыбыз ничек? Кемнәр булган әти бабаларыбыз, әби бабаларыбыз дигәндәй. Менә шул сорау һәрбер адәм баласына билгеле бер яшьтә килә торгандыр инде. Миңа менә әнкәйне югалткач килде ул, һәм әти исән бит әле, ул әнидән соң 4 ел яшәде. Менә шул дәврдә мин бик кызыклы гына бер эш башлап җибәрдем. Бер дәфтәр ачтым да әтине сөйләтәм. Мин әйтәм, безнең авылда яшелчә кайсы елларда уңышлы эшләгән, безнең авылда балтасталары кем булган, безнең авылда имамнар, муллалар ничек булган. Менә шул үзе белгәннәрен, нәсел тарихын бигрәк тә ул миңа сөйли иде. Аның янына бит инде теге диктофон тотып чыгып булмый, ул кешене ничектер каушатырга мөмкин, әтиең булса да. Мин ул сөйләгәннәрне тыңлыйм да, тере магнитофон кебек монда сеңдерәм дә, күрше бүлмәгә киреп язып куям. Менә шулай бер 4 еллап мин әтидән интервью алдым. Ә безнең әти бик зирәк кеше иде, ул күп укый иде. Искиткеч шушындай белемгә туймас кеше инде. Китапханәләрдә әле авылдашлар әле дә шаккатып сөйлиләр. Әгъләм абзый китапханәгә менсә, култык астына кыстырып, «Вокруг света», «Наука и религия» журналлары, әллә нинди китаплар, роман, газеталар, картайып күзләре ниткәнче укыды инде ул. Укыды күп соңгы елларына кадәр. Менә шундый шәхси һәм әтидән язып алган әйберләрем минем үземнең авыл китабына Кара Чишмә кариясе дигән китапка кертелде. Наш китапта бит. Бик шактый саллы китап бу, монда әти сөйләгәннәр генә түгелдер, монда зур хезмәт. Монда әти генә түгел, монда үзебезнең авылдашларның соңгы вакытта менә интервьюлар алган вакытта язылган әйберләрдә һәм ерактанрак башлыйм әле филология фәннәре кандидаты Раиф Мәрдәнов, шулай ук төбәкче миңа сөйләгән иде. Син ди авыл тарихын язсаң ди, бик ашыкма чыгарырга ди. Хәзер табылачак спонсорлар әйтәләр, әйдә менә 2 айдан чыгарабыз, 1 айдан чыгарабыз, бер нәрсә дә кертеп язып өлгерәлмисең. Ашыкма диде, иң беренче таләп. Аннан соң үзеңнең архивлардан материалларны ал, аксакалларны сөйләт, район газеталарын карап чык, республика газеталарына күзәт. Ниндидер китаплар бардыр, аларны белешмәлекләр, тарихи статистик мәгълүматлар бөтенесен өйрән. Һәм хәтта үзеңнең көндәлегең булса, андагыларын да керт. Алар да артык булмый. Менә була яхшы китап дип юнәлеш бирде. Менә рәхмәт аңа. Бу миңа гына түгел, бу гомумән безнең төбәген, тарихын өйрәнергә теләүчеләргә бик яхшы күрсәтмә дип саныйм. Мин нәкъ шулай эшләдем дә. Һәм монда авыл тарихы гына түгел, авылның рухи мәдәнияте дә. Анда менә үзәнлекләр, кырлар, шундый микротопонимнарның исемнәре, алар һәр авылда бар бит инде. Аларны да өйрәнеп язып чыгылды. Мәктәп тарихы, мәгариф тарихы, бәйетләр, рухи культура әйткәнчә, мәзәкләр, бөтенесе менә шулай зур саллы китапка әверелде. Балачак хатирәләре бармы монда?
Балачак хатирәләре беләсеңме ничек кызык булды ул. Үзеңне яздыңмы соң диләр. Мин әйтәм, мин бит инде ләкин түгел, нәрсәгә үзем язган китапка үземне кертим инде. Ну алай дөрес булмый бит инде диләр. Китапны чыгарган вакытта техник хезмәткәрләр, техник редакторлар. Мин әйтәм, мин хәйләкәр сул белән эшләдем. Ничек диләр? Мин әйтәм, менә бу китапта мин ирегән. Анда тегендә бер җөмлә, монда бер җөмлә, менә теге вакыйганы тасвирлаганда. Ә мин менә хәтерләп шушындый вакыйга бар иде. Мин укырга кергәндә болай булган иде. Мин университетта укып практик узып йөргәндә районда шушылай булган иде дигән сүзләр бар. Мин әйтәм, кеше карандаш тотып шушыларны сызып чыкса, менә минем биографиям шунда килеп чыга. Мин эретеп салдым, мин әйтәм. Бик хәйләкәр сул. Ә менә әгәр дә мин хәзер менә сиңа шулай туры сорасам, бигрәк тә балачакта иң истә калган балачагың нинди булды синең гомумән? Балачак безнең, минем уйлавымча, бик бәхетле чорга эләкте. Без совет заманының әнә шул пионер тәрбиясен алып калдык. Чәчәк аткан чорында. Таркалыбрак, тукталыбрак килә торган заман инде ул. Һәм без инде университетка укырга кергәч, комсомол оешмасы әле бар иде. Аннан соң инде 92нче ел килде. Аннан соң Беловежский теге соглашениелар китте таркалыш. Анысы инде заман үзгәрү чоры. Балачак, менә 4-5 яшьлек Илдарның балачагы. Хәтерлисеңме? Бик тә хәтерлим. Искиткеч рәхәт күңелле вакыт иде ул. Менә әле дә исемдә. Җәйге кояшлы иртә. Безнең йорт. Мин уянып, сандугачлар сайрый, анда әтәчләр кычкыра, авыл иртәсе инде. Рәхәт кояшлы көн. Мин урамга чыктым да, без зират янында торабыз. Без зиратка терәлеп торабыз, кыйма ашагына. Зиратта абыйлар пешән чаба. Бу минем абыйларым Илһам белән Рафаил. Мин инде ахырсы теге шул 3 яшьлек бала булганмын инде күрәсең, менә үземнең хәзер анализлавым буенча. Мин алар янына барып инде нәрсәдер иртәдән бала уянган, менә бала энекәш уянган, безне дип каршалганнардыр инде. Менә шул кояшлы һәм җылы иртә булуы истә калган. Аннан инде бездә бит без 5 бала үстек, шуңа күрә хезмәт тәрбиясе белән ничектер бик иртә авыл эшенә кирип кителә бит инде. Әти-әнигә кул арасына кирип дигәндәй. Ләкин шулар арасында да бер менә әти белән әнинең мәхәббәтен, аларның яратуын тоеп үскәнемне аңлыйм. Хәзерге көндә барыбер вакыт табалар иде. Әти бик әйтәм бит, шул укыган китапларын миңа сөйли иде инде, ул русча сөйләргә өйрәтә иде. Рәхмәт. Безнең әти үзе чит илдә сугыш вакытында Свердлов өлкәсендә үскән, шул акцентсыз сөйләшә иде русча. Ничектер миңа да диалоглар корып, менә русча булай була, доброе утро, сынок, как дела, хорошо дип әйтергә кирәк дип. Менә без инде белдерәм, Свердлов өлкәсендә үскән әтиң, шулаймы? Юк, ул туган безнең авылда, аннан соң бабай, минем бабай Кыямәттин бабам авылның беренче тракторчысы булган. Ул вакытларда 36нчы елда бит инде колхозлар оешканнан соң җир эшкәртергә кирәк. Тракторның бер детален югалткан нәрсәгәдер. Ә ул заманда бит инде бу курткычлык дип бәяләнергә мөмкин. Син совет тракторына зыян салгансың дип утыртып куярга мөмкиннәр. Ул тиз генә үзенең гаиләсен җыйганда Свердлов ягына күчеп киткәннәр алар. Әти ул вакытта безнең 4 яшьлек малай. Алар анда киткәннәр, бабай шуннан сугышка киткән. Аннан соң инде 1945 елда әби шул 4 ятим баланы җыеп инде, бабай үлгән бит инде сугышта. Яңадан үзенең туган ягына кайткан. Менә моның өчен дә мин безнең дәвәнине уйлап куям да, шаклар катып менә исем китә. Балаларны туган җиреннән мәхрүм итмәгән. Алар анда калган булса кем булып үскән булырлар иде. Әйтү ишетен. Ә ул менә үзләренең туган җирендә торсыннар дип, үзенең авылына Ялховайга түгел, Күршәвылга түгел, Кара Чишмәгә, иренең авылына кайтып шунда үстергән шул 4 баланы. Шуннан да шул чорның бөтен авырлыгын бу җилкәләрендә күтәргән хатыннар алар. Хезмәтен дә әле бит әле үз тормышын бөтенләй сызып ташлап, икенче планга куеп дигәндәй. Бәлки 3нче, 4нче ул бит әле хәсрәт, ул тормыш иптәшең, ирең, балаларның әтисенең сугышта калу, ул бит әле шул хәсрәтне йотып, сабыр итеп, яшәү. Ул вакытта бит әле авылда да аның бит инде үлем китеме дә еш булган. Алар бик авыр кешеләр әлбәттә. Менә шул китапта тагын бер язылды, әйтә алам. Ләмига апа Саматова, ул хәзер Казанда яши, укытучы, ветеран укытучы. Ул әйтә, менә сугыш җырында да ачлык булды бит әле ди. Үзем хәтерлим ди, менә ул 36нчы елгы, димәк, бу заманнарда аңа каядыр шул 7-8 яшьләр булгандыр. Бер атылавы мәйетләрне төяп киткәннәрне хәтерлим. Менә булар сугыш җырында ачка үлгән кешеләр. Менә ни дәрәҗәдә без катлаулы авыр юл узганбыз, шуңа күрә менә бүгенге көннең кадерен белергә. Менә бу темага әлбәттә бик озак сөйләшергә мөмкин. Без инде Илдар синең язмышыңнан алыса читкә кирип китәчәкбез. Бу һәркемнең йөрәгендә утыручы, һәр шул чорны белән белгән, күргән кешенең йөрәгендә утыручы яра инде ул. Илдар, менә әти, әни дип әйтәсең. Күбрәк гаиләдә әти тәрбиясеме, яисә әни тәрбиясе идеме? Менә кем менә лидер әйтәсең, әти бик йомшак күңелле дисең. Шулай баш әнидер? Юк, алай дип әйтмәсәм, безнең әти хайран кырыс кеше иде. Шулаймы? Ул менә минем җәмәгатем белән алар бүрек йолдызлыктан ниләр үгез бузаулар, телец.
Алар бик таләпчән һәм бик үзенчәлекле кешеләр. Әти дә шундый да, һәм тәрбия мәсьәләсендә бик җитди, кырыс, талканы коры бер кеше иде. Әни йомшаграк, ләкин ул да авыл хатына һәм бик таләпчән, кирәк урында үз сүзен әйтә дә белә. Теге кул уйнатып инде балаларны кыйнау дигән ансын хәтерләмим, ләкин авыл җире, авылда аның үзенең таләпләре. Шуңа күрә без 5 бала үстек Әнкәй белән, тик үсмәдек иркә кочакта дип әйтә алабыз бездә. Ул һөнәри яси иде, безнең әти мич чыгаручы иде. Бик уникаль кеше инде. Тәрәзә пыялаларда куя, тәрәзә яңакларда косяк дип әйтәләр инде бездә. Аны бөтен кеше булдыра алмый, андан инде бик усталык кирәк. Шул пичнең калайларында үзе бөгә, түгәрәк пичләрне хәтерлисез бит, калайлы пичләр. Аны тәрәзәгә ясый алмый, арасында үзе бөгеп бирә, аннары пичкә утырта, пичен чыгара, бөтенесен эшли. Менә җыеп кына әйткәндә инде теге мактану булып яңгыраса, ул авылның инженеры кебек кеше иде. Аңа хәтта тәкъдим дә әйткәннәр, төзелеш институтына укырга кирмисең дип, ул кая инде кирмәгән, яшьлек уза, менә минем шикелле яшьләрдә булгандыр инде ул заманда, тормыш көйләнгән, балалар үскән, мәктәпкә барып укып кайтса да булган булыр иде. Ләкин ул икенче төрле. Менә чыннан да шул дәрәҗәдә зиһенле кеше иде, профессорлар, докторлар дәрәҗәсендә дә фикер йөрткәндер дип уйлыйм мин аны менә бүгенге көндә. Заманында уку үләкән булса бит. Үзе дә әйтә иде, менә шул авылга кайтып укый башлагач, Хаҗар апа дигән укытучы инде. Әби янына килеп, астай укыт малайыңны, абыстай дигән сүз. Астай малайыңны укыт. Малайыңны укытырга тырыш, зиһенне малайың дип әйтә торган булган. Кая уку инде анда? Үзенең артында тагын 3 инекәш сеңелкәшләр, аларны аякка бастырасы бар. Әти яннары шахтага китеп шахтер булып, менә шулай әкрен-әкрен күтәрелгән кеше инде. Әнкәй, әни йомшаграк күңелле кеше иде. Шулай колхоз эшендә тарта инде, шул 5 баланы үстергән, тәрбияләгән, фермада эшләде, савымчы булып, сыер сауды. Менә өйдә бит хәтта җылы су гына да юк ул заманда. Шул чиләкләргә кирләрне юып, фермада чайкап кайта. Аны күтәреп ташый, мал азыгы ташый. Газны да алып кайта кайвакыт, газ, баллонлы газ, ул хәзерге заман түгел бит инде. Анысын да алып кайтырга туры килә. Менә шулай итеп, ир-ат эшеннән дә тайшынмый, хатын-кыз эшендә алып бара. Әле кич белән телевизор караганда кылтыр гел бәйләп утыра, нәрсәдер эшли, эрли, йон тетә, йон ката, нәрсәдер. Гел шул кул эше, бу бит инде аның ял вакыты булган ди. Балаларның аягы туңмасын, кулы üşümәсен, носки, не булсын, бөтен нәрсәсе уелы булсын дип, шушыларны эшләп утырган бит инде ул ди. Менә шуны уйлап куйганнан соң тагын бер кат искә төшә нинең Мөхәммәд аби Мәһдиевнең теге истәлекләрендәге әйбер нефть качалкасын күргәннән соң менә булай эшләп тора бит теге торна кебек. Кара әле бу бит безнең әниләр образы, шуны бер шигырь итеп язар дип бер шагыйрьгә әйткән инде ул. Ренат Хариска бугай. Менә әниләр менә шуны ул мотор, мәңгелек мотор кебек. Тынгысыз. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген сезнең һәрберегезгә мәгълүм булган кунагыбыз Илдар Кыямов, Татарстанның атказанлы сәнгать эшлеклесе. Илдар, бала чагың турында шундый матур иттереп, шундый яратып, сагынып сөйлисең, ул күренеп тора. Син аны сөйләгәндә син күзеннән бер нур, бер көлә, күренеп тора шундый кадерле хатирәләр синең өчен. Менә мәктәптә син нинди идең? Шук идеңме, яисә шундый ук тәртипле, итагатьле Илдар идеңме син? Мәктәп айрым бер хатирә инде ул. Мәктәп, беләсеңме, сөйләгәнем дә бар. Авылда шул кадәр өчсыз-кырыйсыз, азаксыз, башсыз физик эш бит инде. Менә өй эшен эшләргә утыру, ул минем өчен бәйрәм иде. Ял. Ул вакытта ял итәсең теге Золушка кебек. Золушка әйтә бит, бу устали принцеры бит. Нет, я отдохнула в пути, ди шул шикелле. Менә өй эш эшләгәндә инде син ял итәсең. Шуннан да ул икенче бер дөнья, анда шигърият, анда Тукай, анда әймә нәрсәгә дә юк, анда белем дөньясы. Ул синең өчен ял. Менә мәсәлән Тукайны, әдәбиятны аңламаган кеше өчен ул беләсеңме нинди? Кошмар. Ял түгел. Татарча әйткәндә. Ул аның өчен бер минем өчен математика шулай иде. Шулаймы? Минем өчен математик шулай иде. Ял дип әйтәм дә мин, ул теге рус теле белән татар телендә генә ял. Математиканы эшли белмим, аңламыйм бер нәрсәсендә. Тыңлап утырам. Әле классташларым бер көн искә алдык. Равил Саматов авылда исән сау яшәп ята. Без бергә укырга барабыз, бергә кайтабыз. Ул әйтә, искә ала инде мәктәпне бетергәч. Син ди математика дәресендә ападан сорый идең ди. Апа, менә моның асылы ничексең? Асылы ничексең? Мин җиннән дә аңламый. А плюс 1 тигез була фәләненче сан. Минус 1, минус 2 фәлән. Мин аны логикасына төшенә алмыйм. Ул минем башыма сыя торган әйбер түгел. Минем баш мием күзән җыера башлый. Минем өчен түгел ул. Һәм укытучым да рәхмәт, Рәйсә апа Саматова аңлата иде. Син инде я язучы буласың, я журналист буласың, я кирәге дә юк инде аның. Ну, экзамен бирер өчен укырга кирәк бит инде бала нәрсәдер тырышы инде дип. Күңелемне үстерә иде, рәхмәт аңа менә. Ул ягын аңлаган өчен. Менә мәктәптә шуклык мәсьәләсенә килгәндә төрлечә булды.
Бар ничектер теге тыйнак кына тәртиплегенә йөргән заманнар түгел, куыш уйнарга яратадыр. И кызык иде. Менә шушылай хәзер йөгерү түгел селкенәсе дә килми. Ул заманда ничектер йөреп йөрелгән менә мәктәптә. Шул кызык бер-береңне куып, куыш уйнап име. Әбәкле диедик без менә. Тотасыңда, сугасыңда йөрәсең. Менә иң кызыгы шул инде. Куып тоттың, бетте андагы тузанны уйларга юк инде. Безнең мәктәп авылның икенче башындагы анда күтәрелә тузан, Ләкин менә ниндидер бер шушындый мәктәпнең җәлеп итә торган ягы да булган иде. Ул менә фән дөньясы, кызыклы дөнья, әдәбият, анысы да ничектер матур хатирә булып истә калган. Бик хәтеремдә 6-7 сыйныфта укыганда, рухы шат булсын, мәрхүмә инде ул, Минзада Сәйетгалиевна Кызаирова дигән укытучы укытты, класс җитәкчесе иде, рус теле укытучысы. Бик менә шундый каты итеп тота инде, таләпчән укытучы, строгий дип әйтәбез бит инде. Менә ул шундый иде. Һәм безнең холкыбыз менә формалашкан вакытта, нәкъ менә шундый педагог кирәк булганда. Мин әле хәтерлим, үземне алгырәттә утырам, Минзада апаның каршында. Менә кузгала да алмыйча утырам, март айы, тәрәзә зур, без правлениедә укыдык, колхоз идарәсендә, мәктәп төзиләр ул вакытта. Кояш киң тәрәзәдән бәреп керә, шул дәрәҗәдә мин утырам, менә була әйле-шәйле килеп кузгалырга да куркып. Чыгып салкын сулар эчәм, битләремне юам, шушыннан кешерәтенә киләм. Аннары аңлый башладым, соң әйтәм, булай утырасы түгелдер инде, әзрәк иркенрәк утырырга кирәктер инде дип. Шундый хәлләрдә булды. Менә укытучыларымның барысына да зур рәхмәт, берсен әйтеп, берсен онытып калдырсам дөрес булмас. Һәммәсенең дә мәрхүмнәрнең рухы шат булсын, исәннәргә Ходай Тәгалә хәерле гомер бирсен. Алар безгә юл күрсәткән. Әле бу арада да менә төшемә кирип тора беренче укытучыларым. Мин әйтәм, дуга сорый торганнардыр, дуга кирәктер инде дип уйлыйм. Менә алар чыннан да яктылык дөньясын өйрәткәннәр. Менә юл күрсәттеләр дисең. Укытучыларың арасында, бәлки әтиәниңдер, нәкъ менә шушы журналистикага, менә шушы юнәлешкә юл бирүче кем булды? Менә шунда бар әле син дигән. Яисә үзең күреп, ишетеп, әти инде ул, менә әти әйтә иде. Балам, син ал бер дәфтәр, язып бар шунда, менә әти әниләр ничек яшәгән, әби бабайлар ничек яшәгән, нәрсә кигәннәр, нәрсә ашаганнар, чабатасы турында, тегесе монысы турында дип әйтә иде. Мин аны ул вакытта язмыйдым, кызыксынмыйдым. Менә иң башында сөйләп киткәнемчә, аннары әни вафат булгач кына кирәк икәнен аңлап, җитлегеп, төшенеп, шушыны эшли башладым. Менә беренче бу бит инде шул төбәкчелеккә юнәлеш биргән инде, әти булган димәк. Мәктәптән соң кайда юл тоттың син? Мәктәптән соң туп-туры минем юлым билгеле иде. Менә инде әйтәм бит, 6-7 класста укыганда миндә төгәл формалашкан фикер бар, мин журналист булам. Я булмаса мәдәният дөньясы белән бәйле булам, барыбер дигән, ул минем көндәлекләремдә дә тора әле язылган юллар бар. Һәм мин ап-ачык белә идем университетның журналистика факультетына барасымны. Баштан әле уйлыйдым, мин әйтәм, рус теле бүлегенә керергә кирәктер, рус журналистикасына. Шуннан Казан егете, абыйның дусты, кайтканы каникулга, Казанда үскән егет инде, ул интеккән үзе дә татарча сөйләшә алмаудан, чөнки шәһәр баласы. Ул әйтте: "Зачем тебе русский язык? Син татарча сөйләшәсең, татар журналистикасына кер" дип, ярый, рәхмәт, акыллы фикер әйткән. Җиңелрәк булды. Шуннан да әле бит русча да сөйләшергә кирәк. Татар мәктәбен бетергән балагансы да читен. Ансы бер проблема. Шулай итеп, мин татар журналистикасы бүлегенә укырга кирдем. Моңа бер дә үкенмим, әле бик шатлыклы бер вакыйга истә калган. Утырабыз, 13нче катта укып, машина пис дигән предмет керә. Бу машинкалар каршыда бит инде. Аның укытучысы бар, Тукузина фамилиялы ханым иде. Басырга өйрәнәбез. Мин шунда утырам һәм ул вакытта селфи да юк, телефон да юк, ләкин мин үземне каенда читтән күрәм. Авызым ярыр инде, менә монда 33 теш күренеп тора. Мин машинкада басырга өйрәнәм. И рәхәт инде шул хәдәр, мин һөнәр өйрәнәм. Мин ниндидер бер эш өйрәнәм. Шуңа шатланып утырганым хәтердә, шул дәресләрдә. Инде башкаларны әйтеп тә торган, ул тәрҗемә теориясе, әдәби редакцияләү, стилистика дәресләре, алар барысы да бик. Мондагы менә мөгаллимнәрнең, укытучыларның аеруча менә сиңа шу журналистикада төпләнеп калырга юл күрсәткән. Васил Захитович Гарифуллин, әлбәттә, ул журналистика, телевидение журналистикасы буенча керә иде безгә. Хәбәри жанрлар барысында шуларны өйрәтә, һәм Илдар абый Низамов, әлбәттә, филология фәннәре докторы, профессор, күренекле галим. Ул инде күңелне үстерә белә иде. Менә мин шунысын әйтим, инде тагын бер мактангач мактанырга кирәктер. 9-10 сыйныфларда укыганда әдәбият теориясе дигән китап кулыма килеп эләкте. Ул нәкъ адресында булган инде, үз вакытында булган. Анда нәрсә ул фабула, нәрсә ул сюжет, аксиоморын, нәрсә ул синекдыхы, нәрсә ул башка шушындый сүрәтләү чаралар. Мин аларны шул хәдәр яратып өйрәнгәнмен, теге белеп, теләп инде. Инде монда укырга кирдек тә, газета теле дигән курс башланды. Менә бусы нәрсә, шул гайберне сөйлиләр, әми бит аны беләм. Берүзе кычкырып утырап дигәндә, бусы шул дип шулай иттереп, ничектер укырга җиңел булды, Аллага шөкер.
Һәм нәтиҗәдә мин кызыл диплом белән университетны төгәлләй алдым, Аллаһка шөкер. Аннары топ-туры телевидениегә киттеңме? Юк, анда алай юллар урау булды әле, алай тиз генә булмады. Аннан соң минем университетта хорда җырлый башладым, Ирнис Рәхимовның хорында. Солист итеп куйдылар инде, әлбәттә. Концертлар куябыз, Алабугага барабыз. Җырлый беләсезләр, әйе. Тегендә барабыз, монда барабыз, миңа рәхәт, минем җырлыйсым килә. Шуннан Ирнис абыйга мен әйтәм, укырга кирим мәллә консерваториягә дип, менә шундый. Син ди тукта ашыкма әле, баштан журналистиканы бетер, аннары карарсың үзең ди. Моны тәмамлагач инде мин туп-туры консерваториягә барып кирдем, әзерлек бүлегенә. Зөһрә Сахабиева классында белем алдым, тагын көндүзге бүлектә. Анда 6 ел укыдыммы соң? 6 булды буга, 5 еллык курс һәм 1 ел әзерлек курсы. Шулай итеп анда белем алдым. Аннан соң инде 97 елда Казан милли мәдәният үзәгенә эшкә чакырдылар. Конференция итеп. Кыяфәт бит инде вакытта бар, хәзердә ничего бу. Хәзердә бар бу алай дисәк. Шулай бит тамашачылар килешәдер минем белән. Шуннан аннарысын алып баручы булып, сөйләм жанрында эшләргә туры килде. Сценарийлар язарга да туры килә, журналист булгач бит инде тик тотмыйлар. Үзең сөйлисе сүзеңне үзең язасың, ансы сезгә таныш әйбер. Синең белән сөйләүче кеше өчен дә язасың. Аның өчен дә туры килә. Шулай итеп мин анда эшләдем 1-7-8 еллап. Банкетлар, концертлар, чаралар шактый күп эшләрне инде. Аннан соң 2003 елда телевидениегә хәерле иртә тапшыруына чакырдылар. Яңа гасыр сәләте компаниясе ачылгач инде. Хезмәттәшем Миләүшә Сибгатуллин, аңа бик зур рәхмәт, ул чакырып китерде. Шулай итеп без бергәләп анда эшли башладык. Ләкин сәхнәдә барыбер ташлап булмый бит инде. Ни әйтә, беләсең инде үзең дә. Флюра апа Сөләйманова, кеше әгәр сәхнәдә 2 пар аяк киеме туздырган икән, битте инде ул шунда кала. Шулай дип, аннан аерылып булмый. Ара-тирә шулай чакыргалап торалар, анда да эшлибез. Аллаһка шөкер, бөтен Россия сабантуйларын алып барам. Бик күңелле инде, ул искиткеч бер вакыйга дигәндәй. Банкетларда да, гади концертларда да, иҗат кичәләрендә дә, кая чакырсалар да, әнә шул әти өйрәткәнчә инде сыйфатлы, яхшы булсын дип, җиренә җиткереп эшләргә тырышабыз. Телевидениегә шулай итеп 2003 елның мартыннан эшли башладым. Инде 20 ел булып килә икән бу каналның, Татарстан Яңа Гасыр каналының башыннан ук дип әйтергә мөмкин инде. 1 ярты ел гына ара. Телевидение һәм башка журналистиканың башка өлкәләре белән чагыштырганда телевидение бар якынрактыр, шулаймы? Әлбәттә шулай. Бу ничектер менә шунда ук фикер туарга ти, шунда ук әйтергә кирәк. Менә искә алып китик әле Илһам абый Шакировны. Концертларда очрашырга, аралашырга, сөйләшергә туры килә теге рус әйтәләр бит инде русча непринужденная обстановка дип, менә шулай сәхнә артында утырган вакытларда шулай иркенләп сөйләшеп утырасың. Кайбер артистлар әйтә, ничек анда телевидениедә эшлисең бугай, әбәтме, тегеләме, булаймы? Илһам абый тыңлап утыра бит инде. Шуннан Илһам абыйның комментарии: анда бөтен кеше эшли алмый. Анда фикереңне шундук әйтеп өлгерсәң өлгерәсең, өлгермәсәң поезд китте. Өлгерәлмәсәң шулай утырып каласың. Карандырса әйткән шулай. Шуннан да карамый әйтәм, ничек тирәнтен белә икән Илһам абый дип. Ул бит инде бер уйласаң алып баручы булып эшләмәгән, ләкин шул дәрәҗәдә тәҗрибәле кеше, шул хәзер тирән белә. Ул шуннан да шулай бит. Эфирда язмыш тапшыруы. Без бүген барыгызга да мәгълүм шәхес Илдар Кыямов белән бик күңелле генә әңгәмә корабыз. Инде сез инде күреп торасыз, ишетеп торасыз, бала чакта сәяхәт ясадык, университет еллары. Һәм әлбәттә университет еллары дигәч, ул инде күңелгә иң беренче килгән сорау. Беренче мәхәббәт, хисләр ташкыны, шул турыда сөйләгез әле, Илдар. Әлбәттә булар да булды. Бик тиз түгел, чөнки мин бик тәртипле бала буларак укытучыларның, өлкәннәрнең сүзен тыңларга гадәтләнгән инде. Аның бар яхшы ягы да, бар начар ягы да икән. Начар ягы нәрсәдә? Начар ягы нәрсәдә үз фикерен булырга тиеш. Менә гел кеше фикере бу дөрес әйтте һәм бу хакыйкать дип кенә кабул итү шулай ярамый. Анализ аша үткәрергә кирәк. Халык әйткән бит, кеше әйткәнне тыңлап үзең эшлә дигән. Мин менә үзем эшләмәгән, яшь вакытта ничек әйткәннәр, бу хакыйкать икән, шулай яшәргә кирәк дибрәк эшләр. Зыян салдысың ул сиңа, нәрсәдә аның зыян? Зыян салуы инде ул зыян ук дип әйтү дә мөмкин түгел. Ничектер үзеңә кыенгарак килә торган урыннары булды. Хәзер кисәккәнә теге искә төшереп әйтә алмыйм, ләкин менә берсен хәзер әйтеп битәм, ул начарлык булмагандыр. Мәктәп директоры Мәхмүт абый Җиһаншин безгә туган тиешле кеше. Мин студент, университетка инде кирдем, укыйм бит инде. Авылга кайттым. Клубта очраштык та, ни хәл укуларың бара, ничек уңышларың, тегеләй бил аларга да кызык бит инде, кызыксыналар. Мин әйтәм, әйбәт, нормально, менә шундый предметлар керәм әйтәм, шуларны тапшырдык дигән булам инде. Мин бөтен барлыгым белән, вөҗүдем белән укуда инде. Ул әйтә, ярарган сәйбәт булган. Менә кызлар мәсьәләсендә игътибарлы бул әле. Кызлар белән йөрүне карам әле, син укуыңа күңел сал әле, укуыңны әйбәтләп укып бетер. Аннан кызлар үзләре дә буйның асарылып торалар алар диде. Тагын ни бит инде, менә үземә кабул иттем инде, мин моны установка иттереп.
Шулай итеп, начар булмагандыр дип саныйм. Дөрес әйткән, әгәр дә мин чыннан да трай тибеп йөрүгә күңелне кызларга салсаң, укудан читләшкәндә булыр идем бәлки. Ләкин аның да үз вакыты һәм лимиты бар икән. Фирая Пакмәров әйтмешли, лимиты бар, вакыты килде. Бу булды мин 4нче сыйныфта укыганда, безнең курс инде сыйныфта әлбәттә. Курста укыганда Флорид Имам Әхмәтович Әгъзамов безнең декан студентларны берләштерү идеясын шулай күтәреп чыкты. Рәхмәт, шундай берләрне эшләде ул, ярата иде, татар балаларына бик ярдәм итте аның. Чөнки үзе татар авылында үскән кеше. Ул әйтә, әйдәгез менә татар журналистикасы кешеләрен берләштерик әле, бер чәй эчеп алыйк әле. Казан милли мәдәният үзәгендә өстәлләр заказ иткәннәр инде, утырдык, шунда сөйләштек, таныштык һәм шунда күз төште бер кызга, аңа хәбәр төшкән иде инде, алар безгә практик узырга килгәннәр. Шундый бөдрә чәчле, бик җыйнак кына, бик күркәм генә бер кыз. Мин әйтәм, бу кем? Бу Мөршидә исемле беренче курста укый диделәр инде, журналист. Мин әйтәм, алай икән. Мәгърифәт дигән газетада эшлим бит әле мин параллель рәвештә 3нче курстан бирле шунда эшли башладым. Алар анда практик узарга киләләр. Без анда ешрак күрешә башладык. Теге кичәдә инде танышып киттек. Шуннан соң китте дигәндәй, хисләр, дуслык. Аннан инде укып бетергәннән соң без өйләнешеп тә куйдык. Мөршидә соңгы курсын инде укыган инде, өйләнешкәннән соң укып бетерде. Аннан улыбыз туды. Менә шулай итеп без шуннан бирле бергә. Менә шулай, Аллага шөкер, матур яшибез. Ике журналист бер Казанга сыямысың дип тә сорыйлар бит әле ишкына. Менә шул телемә килгән, ике журналист дигәч. Сыя икән, начар түгел, чөнки бер-береңне тулыландырасың. Мәсәлән, ул бит инде хәзер Идел журналының редактор урынбасары булып эшли. Аның эшләмәгән җир калмады. Мөршидә менә мактап узыйм әле, ул ниһаять Бәллүр каләм премиясын алды былтыр, блогер буларак. Шушы яңа һөнәрне үзләштереп кирип китә. Аңа хәдәр ул телевидениедә эшләде, радиода эшләде, Казан радиосында башлады ул. Аннан газеталарда эшләде, мәгърифәттә, заманда тагын кайлардадыр. Һәм хәзер эшли бит инде журналда. Шунысы бар бит әле, улыбыз да безнең юлдан китте, Идел хәзер журналистика факультетын бетереп төгәлләп килә. Берничә ел элек безгә журналистикадагы династия дип әле ниләрдә тапшырдылар. Союзга кирдек. Татарстан Республикасының журналистлар берлегенә һәм безгә инде таныклыклар тапшырдылар тантаналы рәвештә. Бусы инде тагын да әйбәт булды. Син бит инде консерватория белеме алган, белгәч, синең дипломың бар, синең белемең бар. Нишләп җыр юлын сайламадың син? Чөнки бүгенге көндә җырлый беләм, бөтен кеше җырларга тырыша. Синең дә сәләтең, табигый сәләтең була торыр. Кулыңда дипломың бар дип күрсәтә торган сәбәбең була торып җыр юлын сайламадың. Менә бу авырткан бер тема инде, кызганычка каршы. Шулай авыртаймы? Әлбәттә, алып бар. Мин бит максатым шул иде, мин җырлармын дип берәк укыган идем, ләкин ничектер алып баручы булгач, алып баручы булып танылдым да, җыр икенче планда калды. Бер телевизион концерт оештырдык без үзебездә телевидениедә. Аннан кешеләр күреп, син җырлыйсың да менә әле. Әйтеп куялар. Әйтәм җырлыйм шул. Ләкин менә батырып теге ныгытып җырлар өчен ул инде бөтенләй икенче профессия, анда тормышыңны астан өскә үзгәртергә кирәк. Миңа бөтенесе ошый, мин бөтенесенә җитешергә тырышам, бәлки ул дөрес тә түгелдер. Ләкин җыр ул аерым дөнья, ул үзенә күрә бер тәрбия, тавыш тәрбиясен сорый, аерым режим, аерым гигиена дигәндәй. Ләкин безнең темпоритм белән, безнең тормышның агышы белән аңа керешеп булмый. Ләкин шулай да күңелдә бар әле, мин әйтәм, тукта, берәр концерт яздырып булмасмы, тегендә җырлап булмасмы дип, менә Инстаграмда башлап җибәрдек хәзер әкрен генә. Ничектер мөмкинлекләр бар, тырышсаң эшләргә мөмкин. Бүген көндән бик зур мөмкинлекләр бар. Әлеге дә баягы миңа калса тагы бер сәбәбе бар моның, Илдар. Менә әтиң әйткән, эшне башлыйсың икән, син аны җиренә җиткереп батыр эшләр кирәк. Өстән генә. Менә анысы да тоткарлый бугай. Бәлкем шул да сәбәптер. Ләкин планда бар, планда бар, әле бит әле гомер булса, саулык булса, бәлки нишләп булмасын икән, эшләп барырга кирәктер дигән кирәктер дип уйлыйм. Чөнки шундый менә тавышың матур, мин хәзер теге синең белән коллега булган өчен генә, яхшы таныш булган өчен генә теге сине мактап утырмыйм. Мин чынлап әйтәм, тавышың матур һәм ул бүгенге заманның теге 3 нотага корылган җырлар өчен түгел, безнең халкыбызның нәкъ менә матур җырларын, милли асылын яңгыратырлык тавыш синдә. Шунагына шулай. Әйткән бит, җырга мәхәббәт бер кайчанда бетә торган әйбер түгел, ул да әтидән килә, безнең әти бик әйбәт җырлый иде. Әле чит өлкәләрдә яшәгәндә өйрәнеп алган ул теге русча җырларга. Шунда инде аннан кайткач, үзебезнең якта Шабашкада эшләп йөргән вакытларда теге әзрәк күңелле вакытта микән инде җырлап җибәрә икән бу. Авылдашлар тыңлап торалар икән, моны да әле дә мәзәк итеп сөйлиләр.
Ну, аглам абзый, карт урыслар кадәр булдырасың икән син дип әйтәләр. Теге, шул иркен запевный җырларны сузып җырлый инде. Татар җырларын да ярата иде. Менә бусы инде әтидән калган бер сыйфат булса кирәк. Балаларың турында сөйләле. Балалар Идел 95 елда туды безнең беренче улыбыз. Ул кечкенә чагында иң кызыгын гына сөйлим инде. Балалар бит рәсем ясап уйныйлар инде. Иделнең уйнаган уены да шул, гаиләдә нәрсә күрә, очканында шул дигән шикелле. Карыйм мин моның рәсем ясаган бу микрофон. Микрофон каршында бер кеше тора, миндер инде ул. Теге человечек. Ни гади генә инде, сызымнар белән. Һәм авызыннан теге ни куык шикелле әйбер чыккан, анда текст. Текстта язган бу. Ат казанган артисы фәлән кеше җырлый. Бу мине ясаган инде. Мин телевизордан күргән дә инде, игълан иткән ясаган. Һәм теге нәрсә юрасан каршыңа килә дигән шикелле үзе дә шушы һөнәрне сайлады. Ничектер аның уңышлары башланды инде Татар егете конкурсында җиңүдән 15 яшендә вакытта шунда катнашты. Менә шунда ул бер шигырь сөйләгән иде. Аркаил Зайдулланың Татар булып калык дигән шигыре. Мин инде аны нык әзерләдек инде Иделне. Әле аннан соң Акчарлы гәҗитләрендә ачуланып та чыктылар. Ну, конечно, ничек инде үзе жюридә утырган, фәлән. Мин ул ел жюридә утырмадым, гомумән. Әтисе шундый кешеләргә җиңдергәннәр инде дигән шундый үпкәләр дә ишетергә туры килде. Без сәгать 8-гә кадәр шөгыльләндек дип язган бер малайның әнисе. Без гафу итегез, төнге 1-гә кадәр шөгыльләндек шул. Идел шушында менә әзрәк теге чәпчеп алыйм. Идел баштан дәресләрен укый, аннан бара Дорога из города төркемдә биюгә, ул вакыттан да йөри. Шуннан соң кайта да без аның белән шөгыльләнәбез. Унда башлыйбыз. 11ләргә кадәр миңа лекция укыйм. Татар тормышы турында, теге маңкортлар турында, синең атаң дөнен бай дип Шыңгыз Айтматовның әсәрендә бар бит әле. Менә әсәрнең рухына кертәм. Менә шу шигырьне сөйләргә өйрәтәм. Ул берничә атна буе барды ай буена. Сөйлим дә ялап җибәрәм. Идел карап утыра бит инде аны сеңдереп, үзенчә менә татарлык тәрбияләү булгандыр инде. Шушыннан ул шигырьне шул кадәр иченә кирип әйбәт итеп сөйләде, шаклар катып. Мин инде үзем белгәннәрне булдырып, теге тавыш куелышы буенча, актерлык, артистлык буенча нәрсә булдырам, шуларны эшләдек, киемнәрен эзләп чаптык, театрлардан таптык. Бүрекләр, Кавказ бүрекләре, татар бүрекләре, индир киемнәр, жилетләр, җиләннәр дигәндәй. Бөтенесен үзебез әзерләп, утларны куюларга кадәр барсын да эшләп чыктык аның номерларын. Менә нәтиҗәсе шул җиңүгә иреште, Аллага шөкер. Шуннан ул күтәрелеп китте һәм ниндидер менә шул сәнгать, сөйләм дөньясына аның мәхәббәте уянды. Уянган икән, нишләтәсең. Аннан инде 9-нчы сыйныфны укып тормыйча, шуннан укырга кирип китте Казан театр училищесына. Инсаф Абдулла сыйныфында укыды классында. Актер белеме алып чыкты. Бүгенге көндә Анна Каренина иммерсив шоу театрында актер булып эшли, Вронскийны уйный русча. Татар сүзе конкурсында җиңүгә иреште, Аллага шөкер. Шәригат Таһированың Сандугачка чыккан имтихан дигән шигырен сөйләп, гомумән сәхнәне, иҗатны ярата торган бер профессиональ егет инде. Ул әле шул хөкүмәт дәрәҗәсендәге зур чараларны алып бара, ул шулай бик җаваплы эш. Әлбәттә, менә 9 май парадын алып бардылар бергә Рамил Бәҗиев белән, анысы өчен тагын горурланып утырдык инде. Әлбәттә. Якташлар да горурлана, бу безнеке бит дип. Һәм мин инде хәзер әти кебек үзем аңа әйтәм, мин әйтәм эшләгән өчен көлеп торсын. Менә монсында халтурит итәргә ярамый, менә монда җиренә җиткереп сөйләргә кирәк, монда монда интонация, монда шундый сүз, хәреф хатасы, сүз хатасы бөтенесен бетерергә кирәк, чиста итеп, җиренә җиткереп эшләргә кирәк дип торам. Менә монда инде Илдар Кыямовның роле бар инде. Жюридә утырып ярдәм итте дип әйтсәләр дә, ләкин менә шушы тормыш дәвамында зур тормыш имтиханын биргәндә, әлбәттә, син инде төп хөкемдар бу чиракта шулай бит. Икенче малай. Икенче малай ихтияр безнең әле мин көлдереп йөридем. Иделнең исеме кызык бит инде. Кызыгыз туса камы дип пушырсыз дип көлеп йөргәннәр. Мин әйтәм, карарбыз, кыз тумады, икенче бала булып ихтияр дөньяга килде. Ул 2005 елга, аларның аралары 10 яшь тә 10 көн төптөгәл. Ни өчен озак шушылай икенче бала булмый торган икән соң дисәләр, тулайтракта яшәдек, чөнки яшәргә урын юк иде. Тулайтракта 12 квадрат метрлы җир, анда шул тормышта, мәхәббәттә, иҗатта, ашау-эчүдә бөтенесе шунда. 12 квадрат метр бик әз бит инде, бик кичкенә. Менә шундый читенрәк хәл бар иде. Аннан Аллага шөкер, Ходай ярдәм бирде, киңәйдек, таптык, урнаштык. Һәм икенче улыбыз туды, ихтияр. Ул шулай акыллы бала, Аллага шөкер. Бик зиһенле, күп нәрсәне кызыксына, уйлый. Хәзер ул Адымнар мәктәбендә укый инде. Әлегә кадәр 33-нчы мәктәптә укыган иде, Казан шәһәренең. Кайда укыса да тынгысыз. Менә инглиз телен мөкәммәл дәрәҗәдә өйрәнә инде, өйрәнеп ята. Мине дә өйрәтә.
Biz şөгыльләнәбез, көндә фәлән хәтле минут. Инглиз теле өйрәнәбез. Нәтиҗәсе бармысың? Болай ничә гына кебек саннарны өйрәтеп бетерде инде. Хәзер бүтән юнәлешләрен өйрәнәбез. Менә кызыксына ул сәясәт белән кызыксына. Һәм һәр даим аның колагында музыкада тыңлый ул. Музыка мәктәбен тәмамлады. Авиа төзелеш районының сәнгать мәктәбен саксофон классы буенча 5-легә төгәлләде. Әле пандемия вакытында туры килде бит, читтән торып имтихан бирә. Ярый, Аллага шөкер, анда да йөрде. Спорт белән дә шөгыльләнде. Кыскасы, ничектер алар икесе дә... Сез Мөршидә белән алар сөшенә бик зур игътибар бирәсез инде. Әйе, Мөршидә күбрәк тә бирә торгандыр әле, мине шулай кай вакыт тәнкыйтьләп тә ала инде ул. Ләкин мин дә әлбәттә контрольдә тотам, кызыксанам аларның үсеше белән. Алар әти дип ни эштә сорыйлар, монысы инде тагын да әйбәт. Әгәр дә дәшмичә узып китсә, әй, моннан нәрсә сорыйсың инде дипсә, әле күңелсез булыр идеме? Димәк, санга сугып нәрсәдер сорыйлар бит әле, яраталар, исәпләшәләр. Шунысы да бар, менә алар үзләре безнең дуслар кебек. Икесе дә. Менә безнең гаиләдә шулай куелган, Мөршидә дә шулай итә, мин дә аны хуплыйм инде. Без бергә җыелышып, гаилә советы шикелле киңәшәбез, бөтенесен уртага салып сөйләшәбез. Бу бик мөһим әйбер дип. Әлбәттә. Әгәр дә бала ачык булмаса, анысы бик начар булыр иде. Менә без ничектер үз киңәшебезне бирергә тырышабыз, алар ничектер шулай ихтирам белән карый. Моңа инде бары тик әлхәмдүлилләһи шөкр дип кенә әйтергә кирәк. Шулай. Син нинди бабай Илдар? Мин бабай буларак бик назлы бабайдыр дип уйлыйм. Кай вакыт оныкны күрмичә торсам, алар аерым яшиләр безнең. Сагындыра. Килгәч инде аннары әйдәм әйтәм, гүлди итәбез, уйныйбыз шулай димештер безнең телдә. Хәзер инде Ихсанга да, оныгыбызга да яшьтә 8 ай булып килә бугай инде әкрен генә. Аның үсешен күзәтү шактый кызыклы. Менә аның белән аралашасың, уйныйсың, сөйнәсең, аның үсешен күзәтәсең. Менә ул ничектер тагын да якынрак икән. Алга таба ни хәлләр булыр, менә шуларны исән сау үстерергә насыйп булсын дип теләп калам инде. Бүген минем әңгәмәдәшем Илдар Кыямов, Илдар белән көлешә, күңелле хатирәләрне искә алып бүгенге турында сөйләшәбез. Ләкин тормыш бит ул көлеп кенә бармый, Илдар. Елаган чаклар булдымы? Булды, һәм шактый булды. Әле телевидениедә эшлибез бит инде, Миләүшә Камалова дигән режиссерыбыз бар. Менә аның белән шулай ачылып китеп сөйләшкән вакытта мин әйтәм, хатынның җилкәсенә таянып еладым әле бер көн дидем дә, әлбәттә без хатыннар шуның өчен бит инде ди. Ник еладың? Беләсеңме, төрлечә була тормыш сынаулары. Менә берсен әйтеп узыйм, бу булды 2006 елда. Әле ихтиярга 2 яшь кенә вакыт безнең бит инде юл казасына эләктек, юл фаҗигасына районга концерт куярга кайтып барган вакыт иде, һәм шунда без авариягә эләктек. Газель машинасы безне бәрдереп китте уң яктан. Һәм шуннан соң башланды инде безнең читен сынаулар. Юлда минем белән бергә кайткан коллегабыз Айгөл Исмәгыйлова 7 көннән соң вафат булды. Шул аварияның нәтиҗәләре аркасында инде кәсафәте белән рухы шат булсын, нур җәннәттә булсын. Менә нинди тәкъдир язмыш. Мин шулай ук больницага кирергә туры килде, бер 10 көннәр ятып чыгарга. Тяжелая напряженная гематома дигән бутта шундый авыру булды инде, операция ясадылар. Ләкин ничектер Аллаһыга шөкер, әкрен генә тернәкләнеп тормышка кайтырга насыйп булды. Бу минем уйлавымча Ходай Тәгалә тарафыннан бер сынау булгандыр һәм ниндидер этап булгандыр. Мен 35 яшьем. Мин шуннан намазга басып чыктым. Менә аңа кадәр дә Аллаһның барлыгын, берлеген без таныган, белгән, мин уразалар да тота идем инде. Ләкин менә ниндидер бер актив гамәл, намаз, гыйбадәт җитешмәгән булгандыр дип саныйм. Һәм Аллаһга шөкер, мин аңа бик шат, Ходай Тәгаләнең шул юлга кертүенә. Аннан соң минем тормышым тамырдан үзгәрде. Кардиналь рәвештә. Ул ничек үзгәрә ул? Ул беләсеңме ничек? Менә психологик яктан гына әйтеп узсам, бер әйберен. Мин элек менә кешеләргә бик каты ышана идем. Кеше бирә, кешедән өмет итә идем. Менә шул квартирларны да бит инде, менә бу җитәкче бирә, бу кеше бирә дип көтеп утырасың. Ул бирми, Аллаһ Тәгалә кулында бит ул. Мин шуны аңламаганмын. Худайдан сорыйсыз, әйберне кешедән сораганмын. Менә минем төп әйберем нәрсәдә булган. Аннан соң бөтен кешегә ышанып та битергә ярамый, чөнки Ходай Тәгалә бар. Ул юнәлтә, ул бирә, ул бөтен нәрсәне хәл итә. Әгәр шушыны калбың белән кабул итсәң, яшәргә җиңел. Әйтәм бит, мин аңа кадәр менә каядыр кешеләр белән аралашам, ниндидер бер сүз өчен дә үпкәлим, нәрсәдер күңелемә тия, тегелә ярамый, булай ярамый. Минем нәфесемә эгома тигәннәрдер инде. Аннан соң менә намазга баскач та ул хәл булгалы, ләкин ул җиңелрәк үтә. Чөнки минем хәзер кыйммәтләрем икенче төрле.
Мин белән бөтен нәрсәдә Худайдан. Кемдер нәрсәдер әйтә икән, ярар әйтә, әйтсен булган, биткән, киткән. Нәрсә инде. Кай вакыт менә конфликтларны җиңел хәл итәсең, чөнки әлегедә баягы таяныч бар, Аллаһ Тәгалә бар. Менә бөтен нәрсә аңардан килә. Бер яфрак та башындагы чәчтә селкенми, аның кодрәтеннән һәм аның тәкъдиреннән башка. Менә шушыны аңлау кирәк булган. Ул вакытта миңа ул җитенкерәмәгәндер инде. Аңа кадәр мин ничектер психологик әдәбиятлар күп укый идем. Лазаревларны, Свияж китапларын, тагын кемнәрнедер. Ә менә Коръән Кәрим белән ишетү җитмәгән булган. Шунда мин намазлар укый башладым, мәчетләргә йөри башладым, җомгаларга әлхәмдүлилләh барырга тырышам. Ләкин буларны теге кычкырып сөйләү ул дөрес тә түгелдер инде, эшләгән эшеңне хөҗрен, әҗерен дә бетерә торгандыр. Ләкин мин моны икенче төрләргә итеп карыйм, дәгъват буларак. Менә шулай яшәргә тырышырга кирәк. Исламны кабул итәргә, аның таләпләрен үтәргә, менә бу адәм баласы өчен, мөселман гаиләсендә, татар гаиләсендә туган кеше өчен турыдан-туры юл, бәхеткә юл, һидаят юлы. Менә бит инде без ялаудан башлаган идек. Менә шул заманнарда Айгөл вафат булды, берничә көннән соң әйме, күңелдә бик авыр иде. Бу минем менә шул дингә килүем инде. Бик читен, менә тынгылык таба алмыйм, йөрәгемә урын таба алмыйм, нәрсә эшләргә белмим. Шуннан әнигә бүләк ителгән бер ни бар иде. Коръәннәр, һәфтияк, сүрәләр, шушыларны алып укый башладым. Алып укыйм, ничектер җиңеллек килә башлады. Җиңеллеккә кадәр укыйм да, шушыннан соң мин бит гарәп теле укыган кеше университетта. Шуларның әйтелешләрен ничектер үземчә тырышып укый башладым да, ничектер бер нәрсәдер булды. Шушыннан күземә яшь бәреп чыкты, шушыннан китте, шлюзлар ачылды. Ниндидер җиңеллек килде, карам әйтәм, миңа бала яшәргә ярамый, мин мәчеткә барырга тиеш. Менә ниндидер шушындый килде фикер. Аннан инде Альфред Мөхәммәд Рәхим белән без бергә эшлибез бит ул вакытта, телевидениедә, аңа ияреп, ул күптән намазда. Шулай әкрен генә намазларга йөри башладым. Намазларның тәртипләрен өйрәндем, больницада ятканда ук инде өйрәнеп чыктым. Шулай, әлхәмдүлилләһ шөкер, шул заманнан бирле укыйм. Ташлаганым, калдырганым юк, иншалла, Худай Тәгалә кабул кылсын. Менә ураза айлары килә, аларын да матур итеп тотып барабыз. Әле бит авыр узын вакытлар иде, җәйге көннәр, ничектер баштан уйлыйсың, булмас инде бигрәк читен бит инде, ай. Кеше кирәк булса сәбәп таба, әллә нинди сәбәпләр таба, мин дару ишәм, миңа ярамый, ашказаны слабый тегенди мондый. Әгәр үзеңә максат куясың икән, Худай Тәгалә ярдәмен бирә. Худайның үзенә сорарга кирәк. Менә шулай тоттым баштангы мәлләрдә. Ниндидер үтке угында ташлар да бар иде. Аллага шөкер. Мин беләсем, үзем нәрсәдән аңладым. Мин ураза тотканда Камилә белән күмәнле булганмын икән. Мин аны белмәгәнмен. Һәм уйлыйм, әгәр белгән булсам, мин әйтәм, 40 сәбәп табадыр идем. Миңа кыен булыр, хәлем бетәр, яшьсе килер, шулай бит инде. Белмәгәнчә, ул аны шул килеш дәвам итәсең тотуыңа. Ул авырда түгел, кеше шулай, кеше менән ничектер бар сәбәп эзли. Белмәсәң, аңа сәбәп тә тапмыйсың. Мин шулай бердән аңладым, ураза тоту ул фақат синең менә шушыннан килә. Башка заныңнан да түгел, тегесе дә түгел, монысы да түгел, башыңнан килә ул. Әгәр ният итеп уразага кергәч бит әле җиңеллеген әйтсин аның. Менә көн дәвамында йөрисең, ашау да кирәк, мишү дә кирәк, ничектер Худай Тәгалә космик энергия бирә ниндидер. Әлбәттә шулай. Менә тормыш фәлсәфәң нәрсәдән гыйбарәт синең? Менә гомер буена принцип минем шушы менә принципка хыянат итмим дигән шундый принцибың бармы? Бар. Һәм ул формулашты менә шушы хастаханәдә ятып чыккан вакытларда. Мин шушыннан соң намазга баскач, шул фикергә килдем, мин шуның белән яшим. Һәр мизгелем шатлык, һәр көнем бәйрәм. Менә син дөньяда исән мин таңларны каршы аласың икән, уяндың, кар яуганны күрдең, бу шулкадәр зур бәхет. Искиткеч. Менә балалар аякта исән-сау йөреп яталар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Менә һәр адымың сайын шөкер итәргә кирәк. Барлык милләттәшләрем дә шуңа өндим. Менә яшәүнең кадерен белергә кирәк. Ул бит әйтелгән хаста хәдисләрдә дә бар. Хаста хәленә төшкәнче сәламәт вакытыңның, картлык килгәнче яшьлегеңнең, теге ярлылык килгәнче хәлле вакытыңның кадерен бел дигән кебек. Менә алар чыннан да дөрес. Ул әйберләргә игътибар итәргә кирәк. Әле тагын берсе искә төште. Менә шул дингә килгән җүк инде хәдисләр бар бит инде. 1001 хәдис дигән китап, аларны укыйм да, карам әйтәм, нинди матур әйберләр икән ислам динендә. Гади генә хәдис, тешләрегезне чистартыгыз дигән. Соң әйбәт бит инде бу. Бу начар әйбәт түгел бит инде. Монда бит начар нәрсә әйтмәгән. Тешеңне чистартсаң саулыгың була, үзең өчен бит инде. Карам әйтәм, һәм алар гына да түгел, барысы да менә шушылай ислам динендә шул кадәр каралган,
Рабит Абибатулла әйтмешли, ул безгә җиңеллек өчен яратылган, җиңеллек өчен бирелгән. Аны авыр дип кабул итәргә кирәкми. Исламда кеше үти алмаслык бернинди дә таләп юк, шуңа күрә меңдә бер сәбәп эзләп йөрисе түгел. Менә мин фикерне дәвам итеп әйтим әле тамашачыларга да бәлкем кызык булыр. Бер көнне бер фильм карыйм һәм анда шундый бер җөмлә бар. Бер тапкыр гафу итәсең дә, һәм көн саен рәхәт яшисең. Яисә син көн саен бер дә гафу итмисең һәм көн саен шушы ачуны, үпкәне көн саен кичерәсең. Харам әйтәм, нинди гыйбрәтле, мәгънәле сүз. Һәм бит ул Коръәндә дә языла, гафу ит. Гафу ит. Чөнки ул сәламәтлек. Әгәр син гафу итмисең икән, димәк син көн саен йөрәгеңне бетерәсең, нервыңны бетерәсең, үз-үзеңне ашыйсың, ачу саклыйсың, җыясың һәм ул чиргә үрелә. Шулай бит? Дөрес, дөрес. Бер тапкыр гафу итәсең дә, елмаеп, исәнләшәсең, бөтен дөньяны яратасың, рәхәт бит. Мин дә шулай яшәргә тырышам. Әлбәттә, нәкъ сез әйткәнчә, һәм тагын бер принцибым бар, принцип дип сораганыгыз. Ул да булса, мөмкин кадәр кешеләргә ярдәм итәргә тырышу. Мөмкин кадәр. Менә кулымнан килә икән булышам. Ләкин бар шундый кешеләр, алар инде чиктән чыгып, менә син булдыра алмыйсың, ул синең бугазыңа баса, ничек булмыйсың ул, ни ул, кая ул камералар, ник төшермисез, ник килмисез. Алай булмый бит. Димәк, булмый димәк, юк. Юк диде икән, юк. Аннары соң заманалар да үзгәрә, ничектер кешеләрнең психологик аралашуы, мөнәсәбәт тә үзгәрә. Син әйткәнеңә генә ышанмыйлар. Менә хәзер минем вакытым юк дип әйт әле. Ышанып сүзгә дә санамый. Улар син мәл чынлап әйтәсең, син вакытың юк, син физик рәвештә өлгерә алмыйсың. Ә ул аңа ышанмый. Как так вакытың юк синең? Уларны инде сичә кабул итә. Бу миннән тизрәк котылырга. Шулай диләр, әйе. Менә аңа хәзер не работает дип мен, не катит дип мен. Менә ниндидер шундай әйберләр бар дөньяда. Замана үз төсмерләрен кертә инде, әлбәттә. Менә Рабит абый белән дә сөйләшеп алдык, тапшыруларыбызда күрсез, бәлкем күргәнсездер. Ул да мин аңлыйм. Ул гомумән икенче заман кешесе, аның сөйләшүе бүгенге заман белән ничектер төсмерләргә буялмаган ул, аны үз заманы. Ә менә безнең әңгәмәдә ул бар үзенең замана үз төсмерләрен кертә. Һәр буын үзенчә сөйләш, аны берничек тә кабул итеп булмый, әлбәттә, үзгәртеп булмый дөресрәге. Безнең инде вакытыбызда ахырына якынлашайлар. Менә син әйттең, һәр мизгелем, ничек әйттең әле, һәр мизгелем шатлык, һәр көнем бәйрәм. Һәр көнем бәйрәм. Менә шулай дәвам итсен. Һәр мизгелең шатлыкка тулып торсын, һәр көнең бәйрәм булсын. Шундый матур сүзләр, тамашачыларыбыз, дусларыбыз, менә сезгә дә шул ук телим. Һәр мизгелегез менә шулай шатлыкка төренеп, һәр көнегез бәйрәм кебек булсын иде. Рәхмәт, Илдар, беләм, вакытың юк. Вакытың юк беләм, чөнки вакытың шуннан да тар, ләкин шушы тар вакытыңнан безгә игътибар биреп килгәнең өчен рәхмәт сиңа. Гаиләңә, балаларыңа, оныгыңа мин сәламәтлек телим. Әле очрашулар күп булсын, насыйп булсын. Очрашулар көтәбез сезнең белән. Безгә бик зур рәхмәт, Замира, сезгә дә, иҗат коллективына да иҗади уңышлар, сөенечләр теләп калган зур рәхмәт. Амин, шулай булсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, инде без сезнең белән саубуллашабыз. Исәнлектә, саулыкта тагын күрешүләр насыйп булсын. Исән-сау яшәгез.